Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Алма берлә, алма берлә, алма чәчәге төрле. Башкаларга күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Сәлам, сәлам, иптәшләр! Шот Мөхәммәтҗан! Сәлам! Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрлыгы белән берлектә Бөтендөнья татар яшьләре форумы белән бергә Шот Мөхәммәтҗан проектын тәкъдим итәбез. Бу урында куллар чабырга кирәк. Шат сезне күрергә, шат һәрберегезне дөрестән дә күрергә биредә рәхәтләнеп, көлеп, ял итеп кайтып китәрсез дигән теләктә. Ә кемнәрдер инде безне өйдән карый, рәхәтләнеп менә шулай иттереп креслога утырып, ай, теге чәйләр китереп куеп, әзерләп куеп, инде рәхәтләнеп безне карагыз. Ә инде җәмәгать, э, исегезгә төшерәм, безнең биредә юмор көрәше. Монда шаяртучылар 10 мең сум акча өчен көрәшәләр. Ике бәйге, әзерләнгән чыгышлар һәм импровизация. Бары тик сайлап алынган юмор һәм иң көчле шаяртучылар. Биредә Шалт Мөхәммәтҗан. Без башлыйбыз. Уенның тәртибен аңлаттым, катнашучылар турында сүзне әйттем инде. Шушы уенга шаяртучыларга бәя бирүче жюри әгъзаларына тукталып китәсем килә. Э, әйдәгез әле башлыйк әле менә шушы кызыклы әфәндедән, ул да булса Әскәр Юнысов куллар чабыйк әле. Гауга төркеменең солисты. Татар юморын күзәтәсең шулай бит инде яратасыңдыр дип ышанам инде дөрестән дә чын чынлап э, теге бәя биреп чын-чын төгәл бәя бирәсең дип ышанабыз инде әйме син бездә беренче тапкыр ләкин сиңа ошар дип ышанабыз Ә инде менә безнең киләсе кунак бик еш, бик еш була бездә, әйме, безне э, сәхнәдә дә импровизациядә сөендерә ул, аннары соң инде гомумән э, жюри әгъзасына да еш килә. Һәрвакыт шат без аны күрергә. Лилия Хәйруллин, Татарстанның ат казанган артисты биредә. Исән. Киләсе жюри әгъзасы белән шатланып таныштырыйм әле үзегезне. Ул да булса юморның юмор төзүче, юмор язучы, юморны баштан аяк белүче кеше. Менә әгәр дә юмор белән медицинаны чагыштырсаң, ул юморның хирургыдыр миңа калса, әйме? Акушеры да. Әйе, әйдә шаярт уенының алып баручысы, мөхәррире, алып баручы, ну, банкетлар, телевидениедә дә алып баручы җегет Руслан Харисов. Сәлам, сәлам, әйе. Менә жюри белән таныштык, дуслар. Хәзер инде сәхнәгә чакырасы килә катнашучыларны. Беренчеләрдән булып сәхнәгә чыга безнең инде Ачык микрофоннарда актив чыгыш ясаучы, үзенчәлекле шәхес ул инде кайда теге милләт турында, тел турында сөйләнелә, кайда инде әлеге мәсьәләләр беренче урында тора, ул беренчеләрдән булып килә. Каршы алыгыз, Рәдиф Кашапов. Мин сине мактадым, ә син Япония кофтасында чыккансың. Шулай Әскәр, әйе. Мин сәхнәдә, син монда. Ай. Миңа 41 яшь, мин 41 яшьтә. Минем машинам юк, чөнки машинада йокларга уңайсыз. Минем ике хрущевка бар. Мин хрущевкалар патшасы. Хатын белән танышканда инде ул әйтә, әйдә минем белән өйгә кил, мин үзәктә яшим. Мин килдем, ул да хрущевкада яши икән. Ике бүлмәле хрущевка. Мин әйтәм, ну, походу, мин сине яратам. Бу судьба, кыйсмәт, әйеме теге язмыш. Хрущевкалар диварлар бик юка. Барысы да ишетелә. Бер тапкыр ишетәм, менә күршеләр талаша бик каты, мин борчылдым инде. Шалтыраттым полициягә. Килделәр өч көннән. Полиция түгел, күрше килде үзе. Шундый бер апа, 45 яшьтә, менә аңа пылесос куйдылар, менә моннан бөтен күңелен, теге канын, җелеген сурып алдылар, бәхетен. Шундый апа сухофрукт. 45, 45, апа тагын гөлҗимеш. Вот шундыйрак. Әйтә, син миңа что ли заява яздың? Ә мин заява язмадым, мин әйтәм, юк, язмадым, ярыймы ишекне ябырга. Әйтә, беләсезме, менә сездә анда төнлә һәр көнне кычкырашалар. Миңа бу бер дә ошамый. Мин әйтәм, рәхмәт, конечно. Но без анда күптән кычкырышмыйбыз инде. Ул бала кычкыра. Безнең урында, спальняда, шулай килеп чыга ул, күп кычкырышсаң. Гомумән, бездә спальняда кычкыру экзотика. Тәрәз төбендә, идәндә, диванда, ваннада ул нормальный күренеш. Менә спальняда кычкырыша алмыйбыз. Бер тапкыр әни баланы алып кайтты, алып китте базарга. Без хатын белән просто чишенмичә яттык, кычкырышып. Шундый ностальгия булды, иске вакытларны искә төшереп. Машина булмагач, мин автобуста йөрим, пассажир буларак. Үзем автобусым юк әле. Һәм мин карта белән түлим, әйеме, теге. Кемгә ошамый, менә карта белән түлисең, син кондуктор ала картаңны һәм үзе теге куя, әйеме. Мин гел тотам аны шулай каты итеп. Бер тапкыр шундый ситуация, мин тотам аны, ул аны тота, шулай торабыз икебез менә болай. Музыка уйный, Габделфәт Сафин уйный, теге сез икәү, сез икәү, бәхетле аңгыра. Әйтә, җибәрмисезме, бирмисезме? Әйтәм, мин бирмим, дин рөхсәт итми. Әйдәгез өйләнәбез, аннары бирәм. Без өйләндек, әлбәттә инде, чөнки мәчет яныннан узган идек шул вакытта. Менә барабыз автобуста, мин барам инде, минем икенче законлы хатыным бара, кондуктор, Рәсәй гражданкасы хәзер инде. Шулай барабыз, барабыз, сөйләшергә кирәк бит инде. Ул әйтә, туйдырды инде, нигә машина алмыйсың, ди. Әйтәм, мин машина алсам, кем сиңа билет өчен түли? Әйме, теге җүләр, все, талак, талак дип әйттем дә, менә Камал театры янында төштем. Мәхәр итеп билетны тапшырдым анага. Аннары кайттым өйгә, беренче хатынга сөйләдем бу әйберне. Аңа бик ошамады бу. Ләкин, беләсез, хрущевкаларда шундый юка диварлар, анда талашып булмый. Аллага шөкер. Нәрсә әйтергә кирәк, минем шундый бәхет булды инде. Җәй көне мине, ниһаять, никахка чакырдылар. Бу минем өченче никахым. Беренче икесен мин кияү буларак карадым. Мин шулай сорадылар да, Рәдиф, әйдә, кызык булачак, әйдә, бер тапкыр гына. Нәтиҗәдә минем өченче квартир югалды каядыр шул кызык булганда. Мин гаҗәпләнәм инде, һәр кызны, әйеме, җәй көне башлана, социаль челтәрләрдә анда туйлар, никахлар, туйлар, никахлар, минем бер фото юк. Мин әйтәләр, нигә мине чакырмыйлар? Мин әйтәләр, Рәдиф, син бит теге кыз түгел, дини кеше түгел, олы кеше түгел, нигә сине чакырырга никахка? Мин әйтәм, мин бик дини кеше, Чөнки мин олы кеше. Менә бер тапкыр ике кыз фатирга чакырдылар мине, мин икесен дә намазга бастырдым. Без төне буе салаватлар өйрәндек, бу чын хәл. Нигә никахлар кызык? Чөнки анда муллалар кызык сөйли. Минемчә, муллалар иң шәп стендаперлар. Монда башкан егетләр, кызлар, алар не равня бу кешеләргә. Әйме, минемчә, мәсәлән, Сирин Байрамов Риога барса, ул башта мулла булып чыгыш ясый, әйме, туйда, аннары тамада булып, шундый Сирин Хаҗи Байрамов булачак. Уйласын бераз бу турыда. Һәм муллалар бик теге табигый, кызык темаларга сөйлиләр алар. Мәсәлән, теге мөнәсәбәтләр турында, мәхәр турында, мәхәр тема бик әйме, мәхәр теге, "И егет, Нигә йөзек кенә бирәсен? И кызый, нәрсә инде син, машина сора, ха-ха-ха, шулай. Минемчә, боларга тиеш шундый схема. Сез сорыйсыз Audi A6, аннары аны сатасыз, аласыз Renault Qashqai, Nissan Qashqai аласыз һәм Lada Vesta. Lada Vesta муллага китә, бу мәхәр распилы дип атала. Шундый схема. Һәм өлкәнәя баргач инде минем ничектер Бераз җитдирәк буласы килә. Минем теләмим шундый кеше булырга, кем теге менә күрә яшь кызны аннары теге сәлам, Ләйсән һәм күтенә шапылдап суга. Әйме, минемчә, сезгә суксалар, сез дә кире сугыгыз, катырак итеп. Әгәр дә ул әйтсә, ой, рәхәт булды дип, әлбәттә, полиция чакырырга кирәк. Мин моны болай көлеп кенә сөйләмим. Me too, миндә шундый хәл булды. Мин торам Каюм Насыйри урамында бала белән. Килә бер апа, шундый 60 яшьлек, әйтә, ой, Радиф Кашапов, мин сезнең фанат. Ярыймы сезгә орынырга? Орынды, китте каядыр инде. Мин шулай торам теге. Хатынга барым, сөйләдем, ул көлә такой, кызык, әйеме, мин әйтәм, ничек кызык булсын, вот киресе ситуация, әйеме, теге караңгы төн анда, дербышки, анда яңгыр ява, и килә инде исерек абый, әйтә, Регина, мин сезнең фанатыгыз, ярыймы сезгә орынырга? Һәм, в принципе, мин мужикны үтерергә тиеш. Әйеме, а минем хатын әйтә, ой, смешно, типа, Рәдифнең пенсионный фондтан фанаткалары килде. Шулма рәхмәт, сау булыгыз. Рәдиф Кашапов булды. Куллар чабыйк. Нигә әйбәт булды бит? Ярый, хәзер башлыйбыз. Юк, хәзер сәхнәгә чакырасы килә. Киләсе шаяртучы кызыбызны. Дөресен генә әйткәндә, шушы ачык микрофоннарга, без оештырган ачык микрофоннарга килеп, читтән генә карап, көлеп кенә утыра иде. Аннары соң бер мәлне үзен сынап карыйсы килә башлады. Гомумән, хәзер инде үзе дә безнең белән бер рәттә чыгыш ясый. Каршы алабыз. Бергәләшеп Гөлия Имамова. Рәхим ит. Барыгызга да сәлам. Минем исемем Гөлия. Кул чабыгыз әле. Кул чабыгыз әле, кемнәр бер генә тапкыр булса да, ә, теш табибына барганнары булды. Һәм аның нәрсә икәнен чамалый. Гомумән, теш табибына өч кенә очракта йөриләр. Беренче очрак, кайчан синең тормышың бик яхшы, артык яхшы, һәм син драма телисең. Икенче очрак, ул кайчан син ташлар ашарга яратасың. Э, бар әйе, андый кешеләр дә ташлар ашарга яраткан, мәсәлән, безнең гаиләдә. Э, өченче очрак, ул минем иң яратканы. Э, синең тешләрең өчен акчаны икенче кеше түли. Ягъни синең ирең яки әти-әниләр. Минем, әлбәттә, әлеге ирем юк, үземне үзем карыйм. Тик на всякий случай әти-әниләр авылдагы абзарны хайваннары белән сатып җибәрделәр. Утырам шулай теш табибы креслосында һәм башлана. Сезнең тешләрегез кәкре, чыгып тора, восьмерканы алып атырга кирәк. Мин шулай табибка карадым да, мин әйтәм, ә бәлки иң элек миңа авызны ачыргадыр, ә сезгә ябырга бераз. Каушап калды инде, нәрсә әйтергә белмим. Мескенкәем, ортодонтны чакырырга булды. Теге ортодонт килде дә әйтә, синең прикус дөрес түгел, ди. Менә сиңамы, ничә ел яшәдем, барысы да әйбәт иде, ә монда прикус дөрес түгел. Мин сезгә әле күбрәк әйтәм, минем әле анда кыярлар тозланмаган, робот-пылесос ватылган, холодильникта кабачкиларны эшкәртәсе бар. Ну, монда прикус дөрес түгел. Вообще проблемалары юк, что ли? Җитәрлек бит инде. Сезнең юкмы әллә бүтән проблемалар? Макта давай, макта. Мин бит акча түләдем. Юк, ә ул мине монда кимсетеп тора. Рәхмәт әйт әле теге ресепшндагы кәнфитләргә тимәгәнгә. Макта мин әйтәм, әйдә. Мин әйтәм, әйт миңа, чибәр, яшь диген. Ә син прикус дөрес түгел дисең. Әле аны Җитмәсә тигезләп тә булмый. Ну просто уникаль очрак. Бу мөһим мәгълүматны әйтмичә, гомумән миңа мин бит инде яшәдем бу мөһим мәгълүматны белмичә. Әле монда прикус дөрес түгел, әле тигезләп тә булмый. Ну, мин аңа шунда карадым да, мин әйттем, ә синең стрёмный бейджик, дидем. Аннары иң кызыгы башланды. Мине фотосессиягә җибәрделәр. Ну, снимок ясатырга. Мин инде әзерләндем, берничә лук әзерләдем, анда купальник кидем шунда ук. Һәм нәрсә? Нәрсә дип уйлыйсыз? Нәтиҗәдә шылт! 30 секунд эчендә фотосессия тәмам. Бу минем гомеремдәге иң кыйбатлы фотосессия булды. Хотя минем гомерем тәмамланмады бит әле. Шулай инде ул егетләр белән дә бит менә әзерләнәсең, бизәнәсең һәм нәтиҗәдә нәрсә? Шалт! 30 секундлык ләззәт. Егетләр дигәннән бер көнне свиданиедә идем инде. Беләсезме, миңа нәрсә бүләк иттеләр? Белмисез. Өч литрлы банка белән чия компоты, аһа. Бу елгы уңыш, кстати, ди. Мин әйтәм, мондый әле бүләктән каушап калдым башта. Шуннан соң бу егет миңа өч көннән соң шалтырата. Я, ничек сиңа чия компоты, ди. Мин әйтәм, белмим, әле эчеп карамадым. Мин әле аңа чүпрә салдым да, перчатка кидердем дә, караңгы урынга куйдым. Мин әйтәм, нәтиҗәсен өч атнадан соң әйтермен. Ярар, алайса банканы кайтарып бир, ди миңа әйтә. Мин әйтәм, ярар, кайтарырмын, ә син теге стрёмный бейджигыңны ташла, дидем. Юк, ничек инде менә свиданиега килгән бейджик таккан. Сезнең стоматолог белән свиданиедә булганыгыз бармы? Минем бар. Бейджик кигән, бер кулында 3 литрлы чия компоты банкасы, икенче кулында тимер савыт. Үбешкәннән соң теге савытны суза да, сплюньте ди. Ну әле мондый бүләк пустяк әле. Беләсезме, миңа бер юлы кальян бүләк иттеләр. Ә мин тартмыйм. Ну, мин аны кайтарып куйдым әти-әни йортына, нәрсә миндә урын алып торсын инде ул. Икенче юлы кайткан идем, карасам, әти теге кальяннан светильник ясаган. Кстати, бар ютубта шундый видео, анда светильник ясарга өйрәтәләр. Хәзер минем әти белән әни теге супер светильник кальян ярдәмендә Ватаным Татарстан гәҗитен кичен укып утыралар. Ә миңа бит соңгы арада күбесе кияү эзли башлады. Бу юнәлештә минем әби вообще, әбинең супер техникасы бар. Ул беләсезме нишли? ТНВ каналын кабыза һәм теге алып баручы егетләрнең балдакларын карый. Ягъни, аларның балдаклары юк икән, димәк, ул өйләнмәгән. Өйләнмәгән, димәк, миңа туры килә. Һәм безнең әби белән андый супер список уже әзер. Беренчесе, Җавит Шакиров. Мин аңламыйм, нигә ул балдагын салгандыр. Икенчесе, Руслан Кираметдинов. Хәзер аны буш диләр. Шул бит инде, әйе. Аннары бар хоккеист Галимов. Ак Барстан өченче звенодан. Илшат Әминов ТНВ җитәкчесе. Аның инде балдагы бар, но әби әйтә, просто әйбәт мужик, акыллы сүзләр сөйли. Без әле аның өчен синең белән, кызым, повоюем, ди. Ну, әби әйтә миңа, Әгәр, кызым, синең аның белән берәр нәрсә әйбәт кенә килеп чыкса, теге исәр стоматологыңа миңа бирерсең, диде. Безнең әби белән планнар зурдан, әле эшлисе дә эшлисе. Эш дигәннән, мин беләсезме, Бер шундый эштә эшлим, мин эшемдә матурлык өчен җавап бирәм. Ягъни бөтенесе дә матур, ә мин җавап бирәм. Рәхмәт. Гөлия Имамова булды бу, куллар чабып озатыйк әле. Бөтен эчке дөньясын да белеп утырдык, әмма мәхәббәт тарихын да белдек, ишеттек. Ярый, җәмәгать хәзер сәхнәгә чакырасы килә. Киләсе шаяртучыны, ул да булса, монда миңа калса ул мәзәк сөйләргә килмәде бугай. Монда ул үзен эзләп килде бугай. Чөнки ул эстрададан да үзен эзләде, ул маркетплейстан да үзләрен эзлә, үзен эзләде, бизнес тирәсеннән дә, блогерлыктан да, рилслардан да эзләде, подкастлардан да эзләде, паласкомнардан да, һәм инде менә әле стендапта да үзен эзли. Каршы алыгыз. Ничек дип игълан итәргә дә белмим. Җыр мәзәк җырлый торган бизнесмен сәхнәдә Рамил Закиров. Эзләде, эзләде һәм һаман таба алмады үзен. Әйе, сәлам җәмәгать, исәнмесез, әйдәгез бер алкышлап алыйк. Кәефләр шәп. Ярар, әйе бит, менә. Мин э, җырчы бит инде, әйе бит. Рамил Закиров минем исемем. Беләсез инде сез. Һәм миннән еш кына интервьюлар алалар. Әнә файл ала көн саен. Юк инде, дөресен генә әйткәндә, мин ютубта просто интервьюларны карарга бик яратам. Һәм инде беләсезме, карадым да менә шундый нәрсәне үзем өчен ачыкладым. Татар дөньясында интервьюлар бер-берсенә охшаш һәм андагы сораулар, ну, плюс-минус бер, ну, идентичный. Һәм инде үзем өчен мин әйтәм, шундый стандарт булган сорауларга кызыклы җаваплар әзерләдем. Минем өчен инде ул менә күз алдына китерегез, яңа тапшыру ютубта, заставка. Исәнмесез. Бу яңа тапшыру Күкәйсез журналист дип атала һәм аның алып баручы мин, Юрий Куть. Һәм бездә бүген кунакта Бакыр Арслан премиясе лауреаты Рамил Закиров. Рамил, әйтегез әле, сез кайчаннан җырлый башладыгыз? Беләсезме, Юрий, әтием миңа сөйли, яшь вакытында кендек астыннан аның ниндидер назлы һәм моңлы тавыш ишеткән. Ул минем тавышым булган. Һәм нәкъ менә шул вакытта мин үземнең беренче Күкәй күләм дөнья күрик дип аталган бәйгене оттым. Гран-при алдым. Миллиардлаган катнашучылар арасында. Димәк, сез инде 33 ел җырлыйсыз. Так, миңа 33. Юк, Юрий, мин 35 ел җырлыйм. Минем әти просто ике ел армиядә булды. Шулай. Һәм инде беләсезме, сез мәхәббәттә тудыгызмы? Юк, Юрий, мин мәхәббәттән соң тудым. Шәп булыр иде, ә бит? Кызыклы тапшырулар күбрәк булырга тиеш. Һәм беләсезме, җыр бит инде минем профессия, һәм мине җыр һәрвакытта да коткара иде тормышымда. Менә мәсәлән, без яшүсмер вакытында стрелкага барганда егетләр бита күтәреп бара иде, ә мин гитара күтәреп бара идем. Һәм инде егетләр стрелкада сугышыр урынына, Чё за чудик дип мине просто кич буе җырлатып утыралар ие. Җыр бит ул минем өчен тормыш. Ул миңа хәтта зур гына җиңүләр дә китерде. Хәтерлим менә, мәктәптә унынчы-унберенче класста укыганда безне Германиягә җибәрделәр бәйгегә. Мин инде Германиядә беренче тапкыр, тирә-юньдә йөрим, чыгышыма әле байтак вакыт бар. И шунда ялгыш кына мин бер барга кердем. Ул бит инде сыраны әле татып карый торган гына вакыт. Бер шешә керде, икенчесе сызгырып керде. Ярар, мин әйтәм, киттем, җырларга вакыт. Һәм инде сәхнә артында чыгышым алдыннан басып торганда килде бит немецкийның нәтиҗәсе. Үзем җырлыйм, үзем җылыйм. Үзем нәрсә җырлаганымны аңламыйм. Короче говоря, ничек җырлаганымны да хәтерләмим. Бәялиләр. Рамил Закиров, беренче урын. Ой, шатланалар, җитәкчеләр, оештыручылар килде минем янга, Рамил, моның хәтлек җырлауны, актерлык осталыгын, менә мондый хисләрне безнең әле күргәнебез юк иде, диләр. Әйтмәдем инде, нефильтрованныйга рәхмәт әйтегез дип. Безнең халык гомумән җырларга бик ярата бит ул, әй бит. Инде миңа калса, караокены да японецлар түгел, ә татар халкы уйлап тапкан. Ул җырлар җыентыгы китабы дип атала. Аны бит зрәгә генә чыгармыйлар. Ул бит һәрбер йортта була торган әйбер. Җитмәсә, ул берәү генә түгел, ә ун-унбиш түгие. Аны бит нәшрият махсус менә шундый нәзек итеп э, чыгара иде. Менә өләшергә җайлы булсын өчен, кәрт кебек кенә теге. Мәҗлестә өстәлгә утырдың, счет чыгардың, тык-тык-тык, өләшеп чыктың, все, җырлыйсың, караоке, пожалуйста. Һәм инде мәҗлесләрдә мин хәтерлим, балалар өчен аерым бүлмә бар иде. Менә бара мәҗлес, шундый караңгы бүлмә, киемнәр өелгән, и балалар. Анда двоюродныйлар, троюродныйлар, гомер теге бер тапкыр күргән ниндидер туганнар, Серега, ну, күрше малае. Мин беләсезме, ул бүлмәне Корбан гаетендә бәрәнне саклый торган утар белән чагыштырыр идем. Менә анда да бит мәҗлеснең бер вакытында ишек ачыла, ут төшә, балалар чабыша башлый. Бер олы керә дә, берсен кулыннан тота да, әйдә, түбәтәй чапаннарыңны ки, җырлыйсың хәзер. Ни басып торасың инде бит. Урындыкта, балалар бакчасында чума үрдәк, чума казны өйрәнгән җырыңны җырлап. Но миңа еш ләгә иде менә андый нәрсә. Мин бик востребованный бәрән идем ул бәйрәмнәрдә. Хәзер генә менә. Эх, шундый хәтлек менә телим инде берәрсе кулдан тотып, әйдә, концертка җырла дип. Юк. Җыр ул минем өчен профессия. Һәм беләсезме, һәрбер профессиядә ниндидер кимчелекләр, издержкалар була. Менә минем өчен Издержка ул, мин кеше белән танышканда һәрвакытта да исем-фамилия белән танышам. Ну, типа, сәлам, Адель, сәлам, Рамиль Закиров. Ну, мин инде үземчә көтәм шундый реакция, такой, о, Рамиль Закиров, әйдә селфи төшәбез, әйдә автографыңны бир әле, әйдә имиләремне күрсәтәм. Ну, шундый реакция көтәм, көтә идем. Өйләнгәнче. Мин бит хатын белән дә шулай таныштым. Ул менә ТНВда эшли иде. Мине, мине чакырдылар, артист буларак, шул ниндидер тапшыруга килдем. Мин әйтәм, сәлам, Рамиль Закиров. Ул миңа шулай карады. Күлмәгең бөгәрләнгән, Рамиль Закиров. Үтү генә тегендә. Шуның хәтле кыздырды мине бу. Настолько кыздырды, что без уже 6 ел яшибез, балабыз бар. Әйе, рәхмәт. Һәм мин э, яши-яши үзем өчен шундый менә стратегия уйлап таптым. Менә шулай иттереп кеше белән танышканда, Рамил Закиров дим икән, бераз тынлык булса, Мин көтеп тормыйча гына, Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде дип җырлап җибәрәм һәм 90 процент очракта ул, Ә, синең җырыңмыни? Точно, ди. Ну, срабатывает. Но бывает 10 процент. Берсендә барам таксида. Ну, таксистлар сөйләшергә ярата бит инде. Барабыз. Нәрсә? Син кем булып эшлисең соң? Әйтәм, мин җырчы. Исемең ничек соң? Әйтәм, Рамиль Закиров. Бөкеләр бүген әйме Казанда? Мин инде стратегия. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Суытты да әле бүген әй бит. Ноль. Не работает. Барабыз. Бу сорый миннән. Син болай концертларда җырлыйсыңмы соң? Что-то телевизордан да күренмисең. Ну менә нинди сорау инде ул, әй бит. Юк, мин подъездларда җырлыйм. Подземкаларда җырлыйм. Мин бит, мин уйламыйм, әгәр дә аның янына врач утырса, бит, ул теге, син болай больницаларда әле читтәсеңме соң? Что-то РКБ дә бер дә күргән юк сине. Алай сорамый бит инде. Менә барабыз. Һәм бер вакытны радиодан минем җыр уйный башлады. Эх, дәрт бар иде түгел. Минем бүтән җырларым да бар. И тотынды бу. Шушы буламыни инде җыр? Туфта, өч нота, ни җырлаучысы. Вообще, җырлый да белми. Бу, скорее всего, берәр шишканың туганыдыр инде радиодан уйнаткач. Ә мин бит шун, холкым шундый минем, мин спорлашырга яратмыйм. Мин әйтәм, әйе, тотындым тоже үземне хурларга. Мин әйтәм, точно берәр министр белән йоклап йөри инде бу. Әй, тегенең белән хурлыйбыз җырны. Дуслашып беттек. Настолько дуслаштык, что бер моментны әйтә, эх, бик шәп кеше син, әйдә үзеңнең бер җырыңны куй әле, ди. Мин Bluetooth-тан куштым да инде, куйдым Рифат Зариповның җырын. Әй, мактады теге. Һәм инде ахырдан нәрсә әйтәсе килә? Нормальный җырлыйм мин. Нормальный җырлар минем. Бернинди шишка туганым да юк минем. Һәм бернинди министр белән дә җокламыйм мин. Ике йолдыз сиңа, Рәфис, пять-пять-шесть, белый Kia Rio. Рәхмәт бик зур. Рамил Закиров, Рамил Закиров булды бу куллар чабы. Әйбәт, әйбәт. Кемнең нинди проблемасы? Әйме, кемне кемдер бу танымыйлар, менә анысы проблема. Әйе. Э, барысы да алда. Монда барысы да көйләнгән. Менә ул әлеге эфир кысаларында да җырын ике тапкыр җырлады. Шуңа күрә. Шуңа күрә барысы да алда. Ярый, хәзер җәмәгать чакырасы килә бирегә. Э, шулай ук КВНщик, татар КВН лигасының ике кат чемпионы, алып баручы җегет, һәм инде безнең шаяртучы комик, стендап комик Артур Сабиров каршы алабыз. Сәлам, дуслар, привет! Эй, Казан! Сәлам, алкашлар бер-беребезгә! Хо-хо! Инде кадерле кунаклар, Фаил дөрес әйтте, минем исемем Артур, фамилиям Сабиров була. Э, Данир Сабиров белән без туганнар түгел. Э, просто икебез дә юмор яратабыз, Данир да, мин дә. Э, икебез дә банкетларда Данир Сабировның җырларын җырлыйбыз. Әйе, аерма да бар, аерма да бар. Данирда ага ишәк, әй, үзбәк каны. Үзбәк каны аганда, үзбәк егете ул. Мин, мин, мин просто матур егет. Чынлап әйтәм, мин просто матур җәмәгать. Әйе, чынлап. Мин мин шул кадәр матур име, э, мин хәтта төштә үз-үземне күрәм. Әйе, мин шул кадәр матур, э, мине күргәч, буаз сыер үгез сорый башлый. Менә шуның кадәр матур мин җәмәгать. Ну, артык матур булуга карамастан, мине кыз ташлады. Миңа әйтә, Артур, ди, безгә аерылышырга кирәк, чөнки син минем өчен артык матур, ди. Мин әйтәм, беләм. Нәрсәгә аерылышабыз, мин әйтәм. Әй, китте сугыш, китте талаш шуннан соң. Ну, җәмәгать, теге матур була карамастан, мин эшлим, э, мин погрузчиклар сатам, техника сатам, мин тәтиләр сатам. Э, көндез погрузчиклар сатам, э, кич белән Мин тел сатам. Алып баручы булып эшлим. Кызлар, тынычланыгыз, яме? Алып баручы мин, әйе. Әйе. Э, һәм э, алып баручы булгач, мин инде беренче очрашуда ук аңлыйм, гаиләдә кем хуҗа булачак. Менә күрешүгә килгәннән соң, э, әгәр дә килен беренче көнне үк лыгыр-лыгыр-лыгыр, лыгыр-лыгыр-лыгыр сөйләп тора икән, димәк, аларда матриархат булачак. Әгәр дә инде килүгә икесе дә мин әйткән сүзгә әйе, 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 әйе дип торалар икән, димәк, алар Единая Россиядән. Әгәр дә инде э, очрашуда инде кияү гел лыгыр-лыгыр-лыгыр, лыгыр-лыгыр килеп тора икән, андыйларны фиг знает күргән юк әле һаман да. Но мин эзлим, мин эзлим андыйларны. Әйе. Һәм җәмәгать, э, таныш булып китик, мин Татарстандагы бердәнбер ведущий международного класса. Европейского класса, җәмәгать. Ни өчен дигәндә, чөнки мин туй алып бардым, име? Кияү немец иде, ә килен татар иде. Чынлап әйтәм, менә дуслар, име? Ну, бөтен әйбер татарча булды, если что. Әйе, э, бик көчле туй булды, җәмәгать, э, бик каты әзерләнгәннәр иде. Ике яктан да ветеран бабайлар юк иде. Чакырылмаган иде. Җәмәгать, ну, дөресен әйткәндә, бу туйга үзем дә бик каты әзерләндем. Әйе, мин шушы туй өчен генә э, махсус немец сүзләре өйрәндем. Әйе, мин немецча беләм хәзер. Туй башланып китте менә былайрак. Килеп кердем дә, э, иң беренчеләрдән булып, Guten Tag, дуслар, мин әйтәм. Әйе. Куллар Hände hoch. Э, Туй капут. Алып баручы булды Артур Сабиров, Дон Кишот дидем. Менә шулайрак булды туй, дуслар, име? Я, я, дөресен әйткәндә бик мощный туй булды, бик көчле булды. Менә күз алдыгызга китерәсез, менә туй, име, 150 ләп кеше, түрдә утыра килен, татар кызы, име? Янында утыра немец. Немецның эчендә бер литр Татарстан. Тәнәфес саен авызында Идел тегенең. Һәм инде туй ахырында әйдә, әйдә, сандугач дип ду китереп биеп, егетләр белән авыл әйләнергә киттеләр шунда матур итеп кенә. Әйе. Ну, все нормально. Артык җилләрен кискәләп, жуындырып, нитеп матур итеп кенә озаттылар аларны. Бик матур яшәп яталар хәзерге вакытта. Һәм шуны әйтәсем килә, әйеме, җәмәгать? Менә алар белән хәзерге вакытта мин элемтәдә аралашып торам. Э, Аңлап яшәргә кирәк, санлап яшәргә кирәк. Менә шуңа күрә дә име, ир-ат һәрвакытта да ир-ат булып калырга тиеш, име. Менә алкышлагыз әле, егетләр, яшерен батырын түгел, име. Кемнәр үзләренең сөйгән ярларына, тормыш иптәшләренә э, прокладка алганнары бар? Бармы андыйлар? Серьезно, что ли? Серьезно? Юк, җәмәгать, мин дә, мин дә алдым, җәмәгать, алдым, алдым. Ничек булды ул, име? Э, киттем аптекага, име? Нәрсәгә аптекага барганмындыр инде, име? Киттем аптекага, карап торам тегендә керен генә. Аха, кеше чыгып бетте, все нормально. Көтеп торам. Чыгып беттеләр, килеп кердем. Әйтәм, здрасте. Прокладка бармы, әйтәм. Что, извините, ди? Прокладки есть, әйтәм. Да, да, конечно, какой вам нужен, ди. Әйтәм, секунду. Нинди кирәк, мин әйтәм. Сука, җавап бирми теге. Шалтыратам, алмый трубкасын. Тегендә борылып карасаң, артта бер 75 кеше җыелып басты тегендә, әйеме? Теге басты инде мыжы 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 килеп торалар. Теге, тем более теге сатучысы, мужчина, вы будете брать, ди. Мин әйтәм, ашыкма, хәзер, хәзер, тукта, каушый башладым, әйеме? Тегендә чираттагы бер әби килде дә, улым, улым, ничәнче көне кая ярдәм итәм, ди, миңа әйтә. Мин әйтәм, каушыйм, курка беттек, колакта импульс, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук бәрә, давление күтәрелде. Мин әйтәм, инфаркт, давай! Шушында мин әйтәм, сук та җык, мин хәзер сузлам да ятам, мин әйтәм, шушында ук. Иң яхшысы шул булыр. Җәмәгать, нәтиҗәдә влажный салфетка алып кайтып бирдем мин аңа. Бактерицидный на вот на основе, между прочим. Әлегә без рәхмәт, дуслар, спасибо, рәхмәт. Артур Сабиров! Әйбәт. Әйбәт, Лилияны кычкыртты хәтта. Тагын бер кат куллар чабып озатырга булыр. Әле күрешербез. Яхшы, яхшы. Шуны кадәр тәмле сөйли, теге үзем дә борчыла башладым. Әйтәм, алдым ала, ничегрәк булды. Бирелеп, бирелеп киттем. Ярый, җәмәгать хәзер сәхнәгә чыгачак киләсе катнашучы. Менә аның янында нишләптер, аңарга нишләптер чәнти бармак бәрелә, менә белмим инде теге. Ул янда булганда Аның өстенә телефон куясы килә. Нигә микән белмим, бәлки сез бер нәрсә э, үзегез ниндидер фикергә килерсез. Каршы алыгыз Зилә Дәрҗеманова. Сәлам, дуслар, ничек кәефләрегез? Кул чабып алыйк әле, әйдәгез. Дуслар, менә минем сезгә сорау бар. Кем менә быел Сабантуйда булды? Әйе, молодцы. Гомумән, Сабантуй уникаль бәйрәм бит ул. Менә уйлап карагыз, кайсы милләт инде тагын елның иң кызу көнендә, җәйнең иң кызу аенда, менә көннең менә 40 градус булган чагында бергә җыелышып, ике мужикның кыр чәчкәннән соң сарык өчен сугышуын карарга бара. Только татарлар, әлбәттә, без уникаль. Һәм Татарлар өчен Сабантуй ул бит менә гади бәйрәм генә түгел, анда җыерладың, киттең, юк, ул менә целый бер вакыйга. Менә без көндәлек тормышта киемне бик алай теге часто алмыйбыз инде дияргә. Ну, Сабантуй анда подержи мое пиво, чөнки Сабантуйга без шопинг белән базарга чыгып китәбез гаилә белән. Һәм менә ничек кенә тырышмасак та, менә барыбер Сабантуйда бөтенесенең киемнәре ну плюс-минус одинаковый була. Хәр сөйлим, Менә чыгалар әтиләр, мужиклар. Штанына 6 ел, рубашкасына 7 ел, ә фуражкасы вообще Бөек Ватан сугышыннан калган. Һәм чыгалар кызлар. Аларның инде бөтенесенең одинаковый шундый кыска итәкле күлмәк, чәчәкле. Алар бөтенесенең, күлмәгең шундый матур, каян алдың? Ну, тагын инде аннары собака. И чыгып китәләр. И әниләр, алар инде менә все, алар идеальный костюмнан, алар туфлидан, алар прическадан, все. Һәм образларын аларның менә Сабантуй башында улларына пистолет алалар да, уллары чыгып китә, әллә кая качып, ә ул кала һәм ул көндезенә ай-яй-яй, my little butterfly дип йөри. Да, дуслары белән очраша да, ой, сәлам, Рәмзия, ничек хәлләр, яхшы, яның ай-яй-яй, my little butterfly. Шул кала. Һәм Сабантуй образларында тагын бик мөһим әйбер, ул фотогеничный булу. Чөнки, гафу итегез, теләсә нинди фигня киеп, сладкий вата белән фотога төшмиләр, әйеме? Әйе, рәхмәт. Һәм Сабан туеның тагын бер уникаль ягы, менә белмим ничектер, ә бездә авылда ел буе, ел буе яумаган яңгыр нәкъ менә Сабан туй көне ява. Менә анда ике кешегә генә рәхәт була. Ул теге колхоз председателе һәм теге авыл советы рәисе, чөнки аларның бар будка. Ул теге ел буе анда бөтен э, сарыклар көтүдә шунда ята, анда э, көтүче алмайлар үзләренең кечкенә эшләрен шунда эшләйме. И елга бер Ул будканы юып, анда скамейкалар төзеп, анда ниһаять утыралар, үтерәләр вообще. Менә аннары сарыкларга аренда өчен түлиләр алар, конечно, рәхмәт бик зур. Һәм Сабан туеның тагын нинди уникаль яклары бар? Менә бөтен дөнья хәзер эко, экология белән көрәшә, анда хайваннарны саклый, вегетарианство күчә инде. Но татарлар вообще юк. Колга, 40 градус, 15 сантиметрлык бау и тәкә. Ул все, ул мескен, ул 2 секундтан уже үлә. Авылның һәрбер баласы аңа килеп бармак белән төртеп карый. Ул ул минутка бер периодически алай итеп чабып ала да, аңа бөтенесе кача. Ә шул колга өстендә әтәч. Конечно, ул бәйрәм азагына уже курегрильгә әйләнә, но ничего. Мин әйтәм, ә нигә соң ул әтәчне алып баручы итеп куймаска? Вот мисал өчен, менә безнең авылда артистлар дигән әйбер юк. Менә бөтенесен җигәч сокраларны Данир Сабиров, Гүзәл Уразова бездә юк, бездә. Авылыбызның ат казанган сандугачы Фирдания апа Залалиева. Һәм аны шулай тәкъдим итәләр, әйтерсең лә ул атказан, Татарстанның атказанган артисты. Һәм бөтен регалияләрен, регалияләрен әйтәләр. Сабантуй подпевка, Салаватның подпевкасында алтынчы, алтынчы булып чиратта торучы. Фирдүс Тимаев белән һәр концертта фотога төшүче, Гүзәл Уразова артыннан бөтен күлмәкләрен киеп йөрүче Фирдания апа! Ә ул мескен алып баручы инде. Ул ел саен шул бер завклуб инде, ул үзенең бер күлмәген кия, бер үк помадасын сылый, интернеттан сценарий скачать итә дә и чыга. Котлы булсын Сабан туйлары, мәйданыбыз шашып торсын! Без башлыйбыз дип. Аның башка интонациясе юк бит, ул бер-берсенә гомергә өйрәнгән. Мин әйтәм, ә нигә шул колга башында торучы әтәчкә микрофон тоттырмаска? Ул бит анда вообще в гуще событий анда. Так, җәмәгать, а, җәмәгать, атлар килә, атлар килә, әйдәгез каршы алыйк әле, атлар килә. Фәмил, председатель машинасын тәгәрмәчен юешләтмә анда, нишлисең? Җәмәгать, Фирдания апа, капчык сыгышында очты, әйдә, кем следующий, давай. А чё аңа сарык белән генә сөйләшергә? Чөнки ул сарыкка мескенгә әле әтәчтән бонуслар да кайчак очып килә, җаныкаем. Һәм Сабан туеның шулай ук уникаль ягы ул уеннар. Менә беләсезме, минем иң яратмаган бер уеным бар. Ул менә чүлмәк вату, чөнки собака беркайчан да эләкми. Менә все, син торасың, син анда 7 километр чират торып, все, син ниһаять килеп җиттең. Анда бөтен все на нервах, син карыйсың, так, Миха күзләрен болай итә, ага, күренәчәк, так, 15, 12, так, давай, Олье, Олье, Олье эләкмәде, yes. Аннары китәсең, ана, все, сиңа бәйләделәр. Син бәйләделәр, все, син ха, ха, поднос минеке булачак, и все. Сине сине теге собака оештыручы әйләндереп җибәрә дә, все, син потерялся пространство. Мин кая, все. И ниһаять сугасың, как всегда эләкмисең. Ана шул тояк белән оештыручы кая әйләндердең. Ә иң яраткан уены ул менә көянтә белән чабу һәм аны Карани, карау, чөнки авылның менә бөтен апаларында анда азарт шундый уяна. Алар селкенгән, селкенмәгән белән селкетеп чаба башлыйлар. Анда бөтен егылып, суларын түгеп, мин бер көн шулай карап тордым, мин әйтәм, бәтәч, татар теле укытучысы да сүгенә белә икән, нигә безгә өйрәтмәгән? Һәм алар ни өчен шулай менә тырыша-тырыша чаба дип уйлыйсыз? Дөрес, сөлге өчен. Чөнки бөтен Сабан туйда сөлге бүләк итәләр ул апаларны. Рәхмәт, дип чыгып китәләр аннары. Дуслар, минем шул, рәхмәт бик зур, сау булыгыз. Зилә Дәрҗемановага бик зур рәхмәт. Сабан туйларга алып кайтып килде безне. Ә, шуның белән безнең әзерләнгән чыгышлар тамам. Бөтен шаяртучыларны чакырасы килә сәхнәгә. Әйдәгез, рәхим итегез. Без куллар чабып каршы алырбыз. Рәдиф Кашапов, Зилә Тәрҗеманова, Рамил Закиров, Галия Имамова, Артур Сабиров. Хәзер инде э, баллар куер вакыт. Һәрбер жюри әгъзасында берешәр балл бар һәм аны бер генә кешегә бирергә ярый. Яме? Кемгә бирәсез? Әйдә, сездән башлыйк әле, Әскәр. Ошадымы? Сәлам. Беренче сүз әйтсәм буламы? Әлбәттә, әлбәттә. Э, Рәдиф беренче булгач, э, Рәдифне күптән беләм. Э, концертларда уйнаганда ул беркайчан да елмаймый. Бу сәхнәдә елмая, шуның өчен Рәдиф зур рәхмәт сиңа. Минем күңелне ничек булса да күтәрдең. Ә, икенче чыгыш Гөлия ясаган әйме. Гөлия, зур рәхмәт сиңа. Ә, компотың әзер булгач, чакыр. Мин дә кабып карармын. Рамиль, такси 556 килсә, мин утырмыйм тоже. Һәм Артур, ә, сиңа сынау күчәм, яме? Син иң матур просто. Ахырга калдырам сине. Зилә, зур рәхмәт, сине инде икенче тапкыр ишетәм. Шатмын тагын бер кат ишетергә. Балны бирәчәкмен, Артур, инфаркт булмасын. Инфаркт сукмасын бу юлы, сиңа бал. Артур Сабиров, бер балл. Рәхмәт. Лилия, исәнме? Хәерле кич. Минем уйлавымча, бүген бик көчле, бик кызыклы уен. Миңа шундый ошый. Хәтта инде яшьләр дә килде күзгә, елмаюдан, көлүдән. Бүген өстенлекне бирәсем килә минем кызларга. Тик балл берәү генә. Мин үзем стоматологлар белән свиданиега минем барганым юк, тик үзем бу тормышта ике тапкыр брекет киеп йөрдем. Һәм сезнең елмаюыгыз бик матур, мәзәкләрегез дә бик ошады, шуңа күрә баллны сезгә тапшырам. Гөлия Имамова бер балл. Сәлам! Сәлам, сәлам, сәлам. Әлбәттә, калган барлык стендаперлар миңа бик тә елмая хәзер. Вай, Руслан! Ой, сез шундый, шундый юмарт жюри әгъзасы. Миңа бик ошады, әлбәттә, һәрбер чыгыш ясаган стендапер, юморист планканы әкренләп күтәрә иде, күтәрә иде, күтәрә иде. Аннары чыкты Рамиль и вообще запулял прям. Минемчә. Миңа Рамилнең манерасы ошый, чынлап әйткәндә. Материалы турында гына түгел әйтүем, Рамилнең манерасы ошый, ничек үзен сәхнәдә тота, ничек сөйли, ничек ул әгәр теге беркем дә көлми икән, андый андый бул, андыйлары да юк, синең генә түгел, калган стендаперларда да булды андый вакытлар. Көлмәсәләр дә ул барыбер ничектер югалмый, үзен тота, ничектер и дәвам итә шул ук энергия белән. Шуңа күрә мин үземнең балымны Рамильгә бирәм. Рамиль Закиров, манерный Рамиль Закиров. Юк, манерлы дип әйт. Рамиль Закиров бер балл. Алкышлар. Әйе. Калганнарының әле барысы да алда, чөнки безнең әле э, импровизация, тәмәрес көтә. Сез куллар чапсагыз, без әкрен генә шунда, шул өлешкә күчәрбез. Импровизациянең беренче өлеше ул да булса яңа сүзләр уйлап табырга. Ягъни сүзләрне инде мин уйлап таптым, аларны мин сезгә тәкъдим итәм. Сез әлеге сүзләргә төшенчәләр уйлап табырга тиеш буласыз, яме? Ярый, э, мин сүз тәкъдим итәм, сездән э, төшенчәсен уйлап табырга кирәк булачак. Бәлки, бәлки татар татарларның сүзлеген дә шуның белән киңәйтербез. Киттек. Яңа сүз. Пәрвәл. Пәрвәл дигән сүз, әйе. Л белән, әй, пәрвәл. Җыртылган пәрдә. Пәрвәл ул Кул пешкәчтен әйтелә. Пәрвәл, пәрвәл, пәрвәл. Пәрвәл ул теге комбагышның бер төре, аннан хәләвә ясыйлар, шундый пәрвәл. Безне барыбызны да бүген пәрвәл Рамиль Закиров. Ярый, киләсе сүз. Пыжгалдук. Или пыжгалдык, дөресрәге, гафу итегез, әйе, пыжгалдык дип языла ул. Пыжгалдык дип языла. Пыж, пыжгалдык ул авылдагы иш, э, иш мотоциклын этеп кабызу. Пыжгалдык. Пыжгалдык ул әби белән бергә йоклау. Аны периодически такой пыжгалдык. Э, Урысчалатып әйткәндә, она знает, о чем говорит. Порвали пока. Э, пыжгалдык э, ул на фантазию җәмәгать яме хәзер теге яз көне теге э, бака куыгы җыела бит яшел төстә шундый шуны аласың име кыздырасың табада име именно оливковый май белән әйләндерәсең дә һәм шуның өстенә петрушка чәчеп җибәрәсең пыжгалдык и лимон Рәдиф, ага. Чисто сүз булсын өчен ректкага плитәне кабызасың бит шундый зур әйбер иде басасың аңа, ул эшләми, розеткага кертәсең, шул пыжгалдык дип аталса иде. О, искә төште, штрррр шундый әйбер, әйме? Гөлия. Э, менә кунаклар китергә теләмиләр, ә синең аны озатасы килә аларны. Әйтәсең, пыжгалдык, пыжгалдык, пыжгалдык. Ярый. Пыжгалдык ул минем, әйдә. Әйт әйдә, давай син башла. Пыжгалдык минем уйлавымча, ул менә теге менә болай футболкада теге тирләгәч сыр чыга бит, менә шундый пыжгалдык. Минекен әйттең. Юк инде, пыжгалдык. Минем, короче, аяк кәкре, әйме? И мин йөргәндә бөтен джинсыларда менә монда тишек тишелә. Менә шул пыжгалдык. Юк, юк, таптым мин пыжгалдык нәрсә ул, беләсезме? Ул теге кендеккә җыела бит әле җон. Яхшы, яхшы, бик күңелле. Киләсе сүз кыстырмач. Кыстырмач әйе. Менә кызларның кайчан менә туалетка барасылар килә, алар бөтенесе менә шулай басып тора. Менә шул Кыстырмач позасы. Кыстырмач була ул. Зилә, кайт әле син, кайт, ерак киттең син. Син ул җирләрдә Минемчә, йөрмидең. татарларга кыстырмач кирәкми. Кыстырмач ул то же самый кыстыбый, но бәрәңге урынына токмач. Ул беләсеңме, бәрәңге син бик каты кыздырдың, ул теге көеп бетте, ләкин син ашыйсың, чөнки башка ашамлык юк, ул кыздырмач. Зилә. Бар бит менә гаиләдә шундый туганнар, менә син аларга нәрсәләр сөйлисең. Ә менә мин инде синең яшеңдә, ә менә мин инде ул вакытта, менә шул кыстырмачлар. Бармы, булмаса яңаны тәкъдим итәм, әйдә. Мин аның нәрсә икәнен белмим, но ул мишәр сүзе. Кыстырмачыңны алдыңмы? Нәрсә, кыстырмач? Әйе, әйе, юк булырга мөмкин, тулысынча килешәм. Әйе. Ярый, киләсе сүз. Киләсе сүз. Әзрәк җитдирәк булсын инде, һаман саен кыстырмачлар тирәсендә түгел, әйме? Зәрмәгәл. Зәр... Зәрмәгәл. Зәрмәгәл ул ниндидер э, регалиядә дә була ала. Татарстанның ат казанган зәрмәгәле. Юкмы? Айда әле. Ул просто кеше исеме, Зәрмәргәл абый. И все, Зәрмәгәл. Зәрбәгәл. Минемчә, венерологка киләсең теге. Зәрмәгә чыктың дип. Венеролог. Мин көләм һәм Фаил көлә Мин Ул, беләсезме, Зәй районында беренче ачылган шаурмишная Зәрмәгәл дип атала. Зәрмә. Филгәзәк. Әйе, филгәзәк. Ул филнең кодасы. Хәзер инде жюри әгъзаларына сүз бирәбез. О, беренче башларга бик тә җайлы. Чөнки э, биш Юморист тора, һәркайсы теге кызыклы җаваплар бирде. Минемчә, мин болай әйтәм, беләсеңме, теге күп җаваплы җавапларны санамыйм, кемнең күбрәк булды. Миңа иң кергәне, теге зашло кергәне, иң көлдерткәне ул Зиләнеке иде. Икенче сорауда бугай, белмим, ну мин көлдем прям. Мощный иттереп, мощный. Шуңа күрә мин баллны Зиләгә бирәм. Бик авыр, әлбәттә, балл бирергә. Мин дә Зиләгә бирмәкче идем. Бүген бик актив, бик актив Артур бит, әйме, Сабиров икәнен хәтердә. Шуңа күрә в ударе дип әйтим инде, русча дип әйткәндә, бик күп җаваплар, бик кызыклы һәм баллны сезгә тапшырам. Артур Сабиров шулай бер балл алды. Әйдә әле, Әскәр, рәхим ит. Бу раунд катлаулырак. Миңа Зилә белән Рамил ошады. Ну, бу юлы Рамил сиңа бер балл бирәм. Рамил Закиров шулай ук бер балл алды. Бик кызык килеп чыга әле монда, бик кызык. Җәмәгать, без күчәбез импровизациянең икенче өлешенә. Аның өчен сәхнәгә чакырасы килә жюри әгъзасын. Бер матур жюри әгъзасын. Әйе, һәм һәм ул да булса Лилия Хайруллина. Әйдәгез, мөмкин микән сезне чакырырга? Рәхим итегез. Әйдәгез, менә ике матур кеше очрашса шулайрак инде. Куллар чабыйк әле Лилия Хайруллина. Сезгә микрофон бирәм, булсын. Бик авыр җәза бирмәгез миңа, зинһар. Чак кына даже тегендәрәк тә бассагыз булыр, чөнки чыккан кеше уртага басса, менә шундый әйбәт булыр, әйе. Сезгә барысын аңлатам. Бу безнең вакыйга импровизациясе, вакыйгага кертәбез без шаяртучыны һәм жюри әгъзасын шушы вакыйга эчендә мәзәкләр тудырырга кирәк. Лилия, сез еш уйланырга яратасызмы нәрсәдер турында гомумән? Буламы шулай уйланып, катып калган чаклар? Көндә. Көндә? Менә ничегрәк басасыз сез уйланганда, ниндирәк кыяфәттә? Мин утырып торам, ятып торам. Ә басып уйланган юкмы менә? Пиццамы или шаурмамы все-таки? Или, ну, басып, басып, шулай уйланып тора аласызмы? Басып уйларга кирәк, әйе. Әйе, менә шулайрак бер рәвеш алып, әйе, менә шулайрак ничектер, әйе. Менә монда сезнең артта торучы шаяртучылар, алар барысы да сезнең уйлар. Әйе, сезнең башыгызга килә торган уйлар менә шушында һәм алар ниндидер фикерләр сезгә җиткерер. Җәмәгать, без сезнең белән хәзер Лилия Хайруллинаның уйларын ишетәчәкбез. Куллар чабып, рәхим итеп башлыйбыз. Неужели мин башымда Радиф Кашапов тавышы белән уйлыйм? Син минем утрау, син мине көткән утрау. Мин синең белән калам, тик синең белән. Мин синең белән калам, тик синең белән. Син минем утрау, син мине Дуэт кирәк, көткән однозначно. утрау. Ашыйсы килә, шундый нык ашыйсы килә. Ә җидедән соң ярамый. Ә мин барыбер ашыйм, барыбер күрмиләр. Әй, лилияләр, ничек әле ул? Әйдә, әйдә, Артур. Көн дә спортзалга йөрим, ашыйм да спортзалга чабам иртән. На фантазию. Все-таки Рамиль Игдиевка әйтергә кирәк, чтоб минем утыра торган урындыкка анда матур гына бер мендәр куйсыннар. Я хочу быть сегодня на высоте. С ростом метр 54. Может, бу Рамилгә все-таки булышыргадыр, ә? Может, аның белән дуэт җыр яздырырга? Бүтән җырлары юк бит. Бу тәкъдим так-то. Сөйләшербез. Шушы уйларда төгәлләргә була торгандыр. Бик зур рәхмәт. Лилиягә куллар чабабыз, алкышлар. Җәмәгать, шуның белән безнең уеныбыз ахырына якынлашты. Хәзер без жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәрбез балалар артыннан. Ләкин аңарчы уен турында берничә фикерегезне әйтеп китсәгез әйбәт булыр иде. Әскәр. Тулысынча уен минем өчен бүген бик күңелле үтте. Рәхмәт сезгә беренчедән. Рамил, сине җырчы кебек беләм. Бу сәхнәдә басып шаяруың өчен зур рәхмәт, чөнки миңа бик ошады, бик каты ошады, бик күңелле булды. Зилә, сине яратып беләм, чөнки син Татмедиада эшлисең, без күрешәбез кайчакта. Э, син дә бу сәхнәгә чыккач, минем ничектер күңелем артып китте. Зур рәхмәт сезгә. Артур, сиңа рәхмәт, зур рәхмәт. Миңа бик ошады. Бу раундта да балл бирегез дисәләр, мин сиңа бирер идем. Буламы? Була, әлбәттә. Артур, сиңа тагын бер балл миннән. Гөлия, зур рәхмәт. Син бик сөйкемле елмаясың. Э, үзең кояш кебексең. Радиф, син, ну син вообще яхшы егет. Френдзона булды бу, әйе. Булдымы? Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Мин Оскар кебек бик җентекләп сөйләп тормасмын инде. Һәр кешене белән таныштырмыйча. Гомумән монда мин бит инде беренче тапкыр түгел сезнең уеннарда. Таныш йөзләр, бик шатмын күрергә. Һәм менә Гөлия белән генә беренче тапкыр әле күрешәбез. Бик кызыклы уен, әйткәнемчә, шундый Мин монда килгәндә йокы килә иде, дөресен генә әйткәндә. Чөнки бит инде сәгать бик, бик күп. Тик э, шул хәтле кызык. Э, мин уяндым, китәсе дә килми. Бик авыр бал бирергә. Нишләргә дә белмим. Ә, менә Руслан сөйләп китте, әйме, Рамил турында, аның ничектер үз стиле бар дип. Ә, мин дә аның белән килешәм. Чаллы. Бик үзенчәлекле итеп башкара ул, менә үзенчәлекле итеп сөйли. Шуңа күрә балны сиңа тапшырасым килә. Якташлар булганга түгел, үз стилең булганга, үз шундый фишкаң булганга дип әйтим инде. Ә болай гомумән һәр кеше дә шундый күңелле итеп, матур итеп сөйли. Бик матур телегез сезнең, чиста, саф татарча. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Рамил Закиров бер балл. Ну рәхмәт! Ну рәхмәт! Өч кеше калды име? Балсыз кеше калды. Өч. Өч э, юморист. Бер балл. Э, мин сөйләгән чакта уйлыйм үзем дә, кемгә бирергә. Юк, чынлап әйткәндә, мин э, һәрбер э, жюри әгъзасыннан соң бер кешене сызып ата идем списоктан, име? Әлбәттә, минем өч кеше иде иң баштан, чөнки мин аңлый идем, берсен генә, берсе генә миңа кала дип аңладым мин аны. Шуңа күрә мин балымны озак уйлап, теге прям сразу теге башка килмәде ул кеше да иң баштан. Озак уйлап бирәм Гөлиягә. Гөлия Имамова бер балл! Безнең нәтиҗәләрдә бик кызык килеп чыга бит әле. Мин башта бер нәрсә дә чутламадым, мин белмим кемнең ничә балл, э, шуңа күрә әйдә. Игълан ит. Игълан итәм, игълан итәм, җәмәгать. Шуның белән безнең нәтиҗәләр билгеле. Безнең ике җиңүче. Шулай бит? Ике җиңүче 10 мең сум акчаны бүләләр. Артур Сабиров һәм Рамил Закиров! Кабул итеп алыгыз, әйе. Шундый кечкенә генә, кечкенә генә сертификат сезгә. Әйдәгез әле алкышлар бирик. Безнең җиңүчеләребез Артур Сабиров, Рамил Закиров һәм инде гомумән катнаштылар. Гөлия Имамова, Зилә Дәрҗеманова, Рәдиф Кашапов. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, дуслар. Сезнең белән булды Шалт Мөхәммәтҗан. Безнең белән һәрвакыт күңелле. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока!